Роберт Миннулин. Өлкәннәр. Бу өлкәннәр ни өчендер гел киресен эшлиләр. Мин үзем шәй эчмим, алар кыстый-кыстый эч диләр. Урамга чыга башласаң, ныгыдып киен диләр. Үзләре ни өчендер ныгыдып киенмиләр. Йоклыйсы килмәгән чакта бар инде йоклы диләр. Йоклаганда тор инде тор, аунама юкка диләр. Уйнаганда китап уку, уйнап утырма диләр. Укысаң, башыңны артыр, бик күп укыма диләр. Әгәр дә өйдә утырсаң, бар урамда йөр диләр. Урамга чыгып китсәң, бик күп йөрмә, кер диләр. Эшсез йөрсәм дә ярамый. Biraz ярдәм итәләр. Әгәр ярдәм итәм дисәң, борчып йөрмә, кит диләр. Тотынсаң вакыт тияк эшкә, алар бирә эресен. Аңламасын бу өлкәннәр, эшлиләр гел киресен.